Оқытушылардың еллык зур җыенына кергәнче без гадәттәгечә районның Габдулла Тукай исемен йөртүче китапханәгә яңа татар китапларын һәм районның күмәккеч газетасының 1969 елгы төпләмәсен бүләк иттек. Шундый ук дистәләгән әдәби китаплар районның Иске Атлаш авылындагы мәктәп китапханәсенә дә тапшырылды. Бу минутларда район мәдәният йортына авыллардагы мәктәп директорлары һәм укытучылар җыела башлаган иде инде. Алар елга бер тапкыр уза торган бу җыелышны көтеп алалар. Чөнки алар монда күптән күрмәгән хезмәттәшләре, дуслары, яшьлек дуслары белән очраша, хатирәләр белән уртаклаша. Район методик кабинетта укытучылар белән эшләдем күп вакыт һәм безнең районда татар телен 13-14 бала 1-нче, 2-нче, 3-нче урынны алалар иде. Elhamdülillah şükür, ул вакытта балалар бик әйбәт матур татар телендә сөйләр иде. Бүген район мәктәпләрендә татар теле һәм әдәбияты атнасына 2 сәгать укытыла. Укытучыларга һәм дәреслекләргә кытлык юк. Татар теле һәм әдәбияты безнең мәктәптә берче укытыла иде. Бүгенге көндә дә 1-нче класстан тотынып, 11-гә 2 сәгать укытабыз. Ни кызганыч, бүген район авылларында балалар туй ел сайын кими бара. Соңгы 5 ел эчендә мәктәп яшендәге сабыйлар 197-гә кимегән. Быел мәктәпләрдә укучы 680 баланың нибары 50-се генә 1-нче сыйныфка керә. Район башлыгы җирле татар автономиясе рәисе Лилия Багданова белдергәнчә, соңгы елларда райондагы мәктәпләр һәм балалар бакчалары федераль программаларга нигезләнеп төзекләндерелгән. Яңа мәктәп, бакчалар районда моннан 35-40 ел элек төзелгән. Аларны сафка бастыруда ул чактагы КПСС райкомының беренче секретары Абдрашид Санжапов һәм район башкарма комитеты рәисе Абдулла Башаевлар зур көч куялар. Булатка районы кечкенә генә район, өлкәнең иң кырыенда, Ерләре бал бик әз, но тем не менее алар районны тоталар иде шулай, кайсы вопросларда алар 1-нче урында, 2-нче урында, кайсында уртада, ахыргы строчкага алар качанда төшмәделәр, районны төшәргә бирмәделәр. Бүген район музее директоры булып эшләүче зур җәмәгать эшлеклесе Роза Байбикова райком секретары Абдрашид Санжапов тәкъдиме белән 1970 елда район комсомол оешмасын җитәкләргә алына. Алар беренче минем укытучыларым иде. Алар миңа бирделәр беренче дәресләр тормыш турында. Ничек тормышны алып барырга, ничек халык белән эшләргә. Алар мине өйрәттеләр. Беләсезме? Главный аларныкы иде. Ме эш, халык. И алар беренче әтәләр иде. Bütün дөньяны, bütün эшне алып бара безнең халык. Халык өчен алар эшләделәр. Әйе, ул чакта районда гына түгел, өлкәдә дә танылган җитәкчеләрнең эш гамәлләре, кеше белән эшләү серләре бүген күпләргә үрнәк булып тора. Мисал өчен сугыш ветераны Абдрашид Санжапов районны 1961 елда кабул итеп ала. Бүгенге чарага Казаннан кайткан кызы София бу чорларны искә төшерә. Район, который принял мой отец в должности руководителя района, разруха была, село было очень бедное, все дома были с соломенными крышами. Беднота и нищета, одним словом. И совместно со своими соотечественниками, со своими коллегами они мобилизовались. Они начали строить район. Бу ике зур шәхес кулга кул тотынып, бер-берсен тыңлап, аңлап, юл биреп, район белән 20 елдан артык 98% татарлар яши торган Иске Кулатка районы белән җитәкчелек итәләр. Әйтүләренә караганда, Ульян өлкәсендә бу шулай зак эшләүнең бердән-бер очрагы. Алар иртә таңнан төнгә караңгыга кадәр район авылларыннан, өлкә оешмаларыннан кайтып керми хезмәт итәләр. Әтине без бик сирәк күрә идек. Ул көне-төне дөрес әтәсең эштә иде. Ул эшкә китә, без йоклыйбыз, эштән кайта, без тоже йоклыйбыз. Строгий иде. Ну, кычкырып сөйләгәнен кайчанда ишмәдек. Вот бара-чагадан әлеге вакытка кадәр дияргә була инде үскәнгә кадәр. Ул ходячий энциклопедия иде. Вот любой вопрос белән, любой нинди дә ситуация булсын, һәр вакыт бирә үзеңә достоверный, да, килеш, это вот мин шуның өчен әлеге вакытта бик кайгырам шусын. Миңа кирәк әтинең советы, миңа кирәк әтинең
Вот нишләргә дальше икән, шундый ниләре белән, вот шуларны бик мин кайгыртам, бик дә киңәшләре юк, и бик авыр шусы миңа. Районның алпатлы җитәкчеләре исемнәрен мәңгеләштереп, алар истәлегенә мәрмәр такта ачу теләге бүгенге район башлыгы, җирле татар автономиясе рәисе Лилия Богданованың күптәнге хыялы була. Безнең инде мәңгедән мәңге бар иде мечтабыз, үзебезнең элеккеге эшләгән руководительләребезне, тем более алар татар районында татар руководительләре, без аларга хотели увековечить их память и открыть эти мемориальные доски. Татарская автономия Ульяновской области нас поддержала в этом, поддержала население. И вот бүгін біз ул дәрәҗәгә җиттек, теләгебез кабул булды. Бүгенге район җитәкчелеге киләчәктә дә танылган якташларының исемен мәңгеләштерү өчен дәвам итәргә ниятли. Чираттагысы гомер буе терлек фермасы мөдире булып эшләгән социалистик хезмәт герое Тәнзилә Рәшитова. Теләк булса, беләк карышмый диләр, ансын да күрергә насыйп булсын. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, татарлар.